сагынып алган Җырлавы тапшыруы. Мин Рифат Зарипов яңа сезонны ачык дип игълан итәм, дуслар! Инде сезоныбыз яңа булса да, безнең кагыйдәләребез нәкъ шундый ук. Бергәләшеп, сезнең белән бергә инде яшь талантларыбызны җыр өлкәсендә сынарбыз һәм инде аларның тапкырлыгын, зирәклеген дә шулай ук бергә тикшереп чыгарбыз. Ә инде җыр өлкәсендә миңа ярдәмчебез, шулай ук сез яратып өлгергән популяр супер Пупер Казанның иң текә диджейларының берсе Диджей Айон! Сәламлик, дуслар! In the mix. Хөрмәтле дуслар, инде яңа сезон булса да, гадәттәгечә баштан танышу белән башлап җибәрик әле. Э, һәм инде безнең беренче уенчыбыз белән танышабыз. Беренче уенчыбыз безнең беренче генә тапкыр килүе түгел бугай инде. Бу егетнең йөзен танып беләбез. Марс брат. Марс Яруллин, Лаеш районы егете. Егет үз юлыннан туры барып, югары нәтиҗәләргә ирешергә тели. Шуңа күрә кулыннан килгән бар эшне дә эшләргә тырыша. Кешедә мин-минлекне һәм үзенә кирәктә генә исенә төшерүне яратмый. Җырлаудан тыш, Марс сәламәт яшәү рәвешен алып бара, спорт белән шөгыльләнә. Марс, кара әле. Әйе. Синең инде монда беренче генә килүең түгел, чыннан да без инде сине күргәнебез бар. Инде син инде яшьлек тавышында да клипларың әйләнә, клипларыңны да күрәбез, инде популярлашып та киләсең. Сиңа шундый сорау бирим әле. Йолдызлык чиреннән куркмыйсыңмы? Әле баштан йолдыз булырга кирәк, аннан соң Алла бирсә, Үзебезне тыербыз. Кеше. Ә. Кем булсаң да, шундый сүз бар, кем булсаң да кеше булып кал дигән. Шуңа күрә, Ә, кеше булып та бит йолдызга әйләнеп була. Кинәт шундый әллә кем булып китүчеләр бар. ну, шулай. Алай булырга ният юкмы, теләк юкмы? Юк. Кеше булып калырга ният. Кеше булып калырга, җирдә булып Һәм калырга. популяр булырга Алла бирсә. Амин. Иң изге теләкләргә генә ирешергә насыйп булсын сиңа. Амин. Рәхмәт. Уңышлар юлдаш булсын. Һәм күчәбез танышу икенче уенчыбызга. Безнең бу җегетебез шулай ук ерак араларны якын итеп килгән Марат брат. Марат Мирзаәхмәтов, Бөгелмә районы Кодаш авылы егете. Алабуга педагогия университетын һәм Әлмәт нефть институтын тәмамлый. Бүгенге көндә нефть өлкәсендә һәм авыл клубында эшли. Хоббилары: гармун уйный, җырлый һәм бар спорт төре белән дә шөгыльләнә. Тормыш девизы: язмыштан узмыш юк. Марат, Әйе. сиңа да шундый сорау бирим әле. Анкетада бик телим летчик булырга дигәнсең. Самолетта очасы килә, вертолетта очасы килә, барсында да очасы килә дигәнсең. Нишләп летчик булмадың? Бу хыялны ник үз, үзләштермәдең? Белмим инде, әйтә алмыйм да. Язмыштан юк узмыш диләр. Әнием гомер буе укытучы булып эшләде. Әнинең юлы белән киттем. Укып педагогия институтын бетердем. Барыбер да укытучы да булып булмады. Нефтяник булдым. Нефтяник булдың. Әһә. Ну, Алла бирсә, может, летчик та булырсың әле. Укытучылыкка укып нефтяник булгансың бит әле. Амин, амин. Укытучы булып йөргәннән соң, может, летчик та булып китерсең. Теләгән теләкләреңә ирешергә насыйп булсын. Күчәбез өченче уенчыбызга. Өченче уенчыбыз 4-5 егет арасында бердән-бер чибәр гүзәл кызларыбызның берсе Фәйрүзә. Фәйрүзә Сафаргалиева кияүдә түгел. Кыз бала чакта сатучы булырга хыяллана. Ләкин бүгенге көндә балалар бакчасында һәм яшь үсмерләр клубында музыка укытучы булып эшли. Кызның девизы нинди генә авырлыклар булса да, алга атларга. Әти-әнисе һәм абыйсыннан үрнәк алып яши. Фәйрүзә, э, сиңа карап торам, э, без икебез дә менә туры килеп торабыз, әйме? Әйе. Икебез дә ромашкалар. Э, синең дә шулай стаж бик зур инде, син җырлау-көйдә катнашканың бар, әйме? Әйе, бар. Менә сиңа шулай сорыйм әле. Бу яңа сезонны да инде иске сезонны да күзәтеп баргансыздыр, яңа сезонны да карарсың. Уенчылар, яңа кагыйдәләр, яңа алып баручы ошыймы сиңа, юкмы? Әлбәттә. Ий, мин сиңа уже 10 балл бирәсе килә әле уен башланмыйча да. Бик зур рәхмәт сиңа. Уенда тагы да якынрак танышырбыз әле. Үзеңә рәхмәт. Һәм инде безнең дүртенче уенчыбыз, бу егетебезне инде TMTV каналын караган кешеләрнең белмәгән кеше юктыр. Дамир Зиннатуллин үзе. Исәнмесез? Исәнмесез? Дамир Зиннатуллин, Кайбыч районы Кече Кайбыч авылыннан. Буйдак. Бүгенге көндә Казан дәүләт аграр университетында аспирантурада укый. Хыялы вертолет алу. Барысы да яхшыга девизы белән яши. Дамир, без син инде җырчы буларак та, алып баручы буларак та беләбез. Син миннән шулай үзең бер сораган идең, мин дә синнән сорыйм әле. Сиңа шуларның кайсысы җиңел, алып барумы, әллә әллә җырлаумы? Син миңа килдең дип ата, һәм мин сиңа килдем инде. Әйе. Еракка кергән саен э, бу җавапка җавап, э, сорауга җавапны таба алмыйм. Җырчымы юкмы, алып баручымы юкмы икәнен әйтә алмыйм. Ну, күңелгә- икесе дә якын инде, әйе. Икесе дә якын. Әйе. Әйе, ну күңелдә теләктә инде икесе дә уңышлы гына чыксын иде дигән Кайсы яхшы бара? Икесе дә яхшы бара Икесе дә синнән, яхшы Дамир. барсын, Икесе дә әйе. яхшы бара, икесе дә яхшы булсын. Амин, амин. Һөнәрләрегез күп булсын, уйнап, көлеп, җырлап, биеп яшәргә насыйп булсын. Барыгыз белән дә таныштык. Беренче уенны башлыйбыз, дуслар. Беренче уен бик җиңел, бик җайлы. Карап барган булсагыз, безнең җырлау ике тапшыруын сез моны беләсез. Артта экран, экранда төрле-төрле артистлар, төрле шәхесләр пәйда булачак. Сезгә бары тик ул кешеләрне танысагыз, урыннан кычкырмыйбыз, матур иттереп кулны күтәрәбез дә, аның яки берәр җырын җырларга кирәк була, яки шигырь шигырен сөйләргә, э, ничек тә булса аңлатырга кирәк була. Исем фамилиясен генә әйтергә кирәк түгел. Ансын мин үзем эзләп табам. 10 баллны аласыз. Аңладык? Игътибар экраннарга, дуслар. Компьютер күрсәт безгә беренче шәхесебезне. Ага, иң беренче кул Марат синнән булды. Бу нишли бу? Бииме, җырлыймы, сөйлиме, шагыйрьме? Бу, әлбәттә, җырчы. Ага. Яңарак народный артист званиесын Татар халык артисты исеме. Халык, халык артисты исемен алды. Халык артист. Ялгышмасам. Ну, менә хәзер әгәр дөрес әйтмәсәм, бал сиңа булмый инде, берегезгә дә булмый. Җырын аңламадым, ләкин менә күптән түгел генә халык артисты исеме бирделәр дигәч, күптән түгел генә Илсаф абый алды татар халык халык дөрес. Шулмы? Дөрес. Хе-хей, былай әйтеп утырма, дөрес дип шатланып сикереп торып бас, ун балл синеке. Алай булгач. Һәм күчәбез чираттагы артистыбызга. Экран бир безгә. Марат, бик өлгер булдың әле син. Ага. Бу безнең әдәп, мәктәптә укыганда әдәбият дәресләрендә күп үтә идек, аның әсәрләре бар. Әсәрләре бар. Шагыйрь. Шагыйрь. Борынгы шагыйрь инде, борынгы шагыйребез. Борынгы шагыйребез. Ну, син бит инде укытучы булгач, аның шигырьләрен белергә тиешсеңдер. Укытучылыкка укыдым дидең. Әйдә әле берәр нинди шигырен беләсең аның? Искә төшерә алмыйм. Аның турында тагын нәрсәләр әйтә аласың, Марат? Энциклопедияләр җыйган ул заманында үзенең. Хәзер җыямы соң? Юк инде, ул вафат. Ә, вафат! Вафат булгач инде энциклопедияләр җыя торган шагыйребез, әлбәттә, Каюм Насыйри! Шулмы? Шул, шул, әйе. Эй, аны сразу әйтмичесең. Ун балл сиңа, ун балл. Менә җегетләр, кызлар, давай йоклап утырмыйбыз. Марат ату хәзер узып китә безне. Әйдә, чираттагы өченче шәхесебез. Иң беренче кул синнән булды. Яшь кенә э, җырчы инде бу. Ага. Аның клибы да бар, мотоциклда чабып йөри. Ага. Теге Нинди җыр? НКЦ буйлап. Нинди җыр икән? НКЦ буйлап? Җырны җырлап күрсәтергә что ли? Әйе. Мин син яңа кабатлар, яңа кабатлар дигән. Кабатла дигән. Кабатла, кабатла дигән җыр инде Хатын аның. кыз инде бу. Әйме, хатын кызмы? Әйе. Хатын кыз. Яшь. Регина Тимербулатова. О, молодец. Ай, он балл. Менә үземә 10 балл алган шикелле тырышам инде. Ә бит ул миңа түгел, ул сиңа 10 Рәхмәт, балл. рәхмәт. Һәм күчәбез чираттагы шәхесебезгә. Дамир, әйдә, әйдә. Бу артист шулай ук яшь. Ага. Татар җыры фестивалендә берничә тапкыр лауреат. Эльмира Сөләйманова белән хәзер җырлый. Ул аны теге канат астына алды. Ага. Беләсеңдер инде. Аңладым мин. Әлмәт егете. Әй, әй. Җырын җырлары шактый күбрәк моңлы инде. Ага, аңладым мин. Эльмир Сөләйманов белән бергә гастрольдә дә йөриләр. Беләм инде менә. Исеме синең исемнең беренче. Рамил! Әйе, Рамил. Рамил Галимзянов. Рамил Галимҗанов. Ун балл Дамир сиңа, менә бит. Эй, ерып чыктык. Эх, компьютер чираттагысын күрсәт әле безгә. Тагын нинди шәхесләребез калды икән? Фәйрүзә? Бу тапшыруларны алып бара. Әһә. Шулай ук җырчы. Кемнең хатыны ул? Ул беләсеңме кемнең ире? Ә, ире, бу ир кеше. Әйе, ир кеше. Әһә. Аның хатыны тоже җырчы. Бу кайсы каналда алып бара? Первый каналдамы? ТНТВда, ТНВда да. Бөтен җирдә күренә ул. Бөтен җирдә күренә. Кыскамы, бәләкәйме, озынмы, зурмы? Озын ул. Озын? Озын. Минем кебек тазамы? Юк, юк, бик ябык түгел. Бик ябык түгел? Әйе. Монда эссе что-то. Эссе? Ә, бу бит аңладым. Бу бит инде Team TV каналының иң популяр алып баручыларының берсе Айрат Ильясов, шулмы? Һей, 10 балл синеке. Менә бит аны сразу эссе дисәң, зур дисәң, аңлашыла. Шулай итеп безнең инде, э, минем уйлавымча, беренче тур ахырына якынлашты. Күчәбез икенче турга. Егетләр, кызлар, әгәр сез әзер булсагыз, икенче турны матур иттереп башлап җибәрик. Э, бусы тагы да кызыграк, тагы да күңеллерәк. Инде монда килгән килгәч инде сез барыгыз да татар эстрадасының артистларын, җырларын, җырчыларын барысын да беләсез. Шуңа күрә сезне төрле-төрле музыкалар, төрле композицияләр тыңлатып, сезне сынап карыйбыз. Җырчының исемен әйтергә һәм җырның исемен әйтергә кирәк. Аңлашылды? Барыс, синнән башлап җибәрәбез. Сиңа беренче музыканы тыңлатыйк әле. Киттек. Әйтергәме, көтергәме? Фәридә Алсу дуэты, Парлы чыршылар. Точнымы? Афәрин, афәрин. Район, тыңлат әле, шул микән? Бәхетле бар дип сокланып калдым. Парлы чыршылар, парлы чыршылар. Чыннан да шул җыр булды. Балны алабыз һәм күчәбез икенче җырга. Таныш инде, бик таныш. Менә хәзер башта әйләнеп йөри. Искә генә төшерә кирәк. Идәннән эзләмә әле, һавадан эзлә син аны. Һавада. Әһә. Мин сиңа ярдәм итәм. Бу кеше үзе бик күп җырлар да яза. Композитор, автор-башкаручы. Татарстанның халык артисты. Зөфәр Хәйретдинов. Әйе. Җырның исеме? Менә җырның исеме хәзер искә төшерим. Әзрәк. Бер. Онытылып киттем хәзер. Ике. Өч. Җавап. Һей, Айон, тыңлат әле. Зөфәр Хәйретдинов икәнен белде ул. Но җыры менә бит, җыры. Мин бәхетле бары син булганда. Мин кадерле бары синең яныңда. Син кояшым, ай йолдызым минем. Син булмасаң сүнәр кебек барысы да. Эх, син белмәсәң, бал алмассың шикелле тоела, дип кенә җырлап бетерәсе калды бу җырны. Но борчылыр урын юк, әле безнең чиратта өченче җыр көтә. Киттек. Әллә гели, әллә гели, әлләли. Татар халык җыры. Әһә, татар халык җыры. Менә бу безнең якларда моны барысы да эшли дисәм дә дөрес булыр. Оренбург якларында. Нишлиләр? Оренбургның иң популяр нәрсәсе? Оренбург яулыгы? Яулык. Тагын ничек диләр? Җыры бар шундый. Әй, оныттым мин бу җырны. Белә идем инде. Айон, тыңлат әле. Шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәл бәйләдем, шәлем түгәрәк түгел, шәлем түгәрәк түгел. Әннә кидергеннә кидергеннәем дигәнен белдең менә. Җырның исеме Шәл бәйләдем иде. Инде син Зөфәр Хәйретдинов дип тә әйттең икенчесендә. Бусында татар халык җыры дидең. Икесенә бергә 10 балл бирәм, ачуланмыйсыңмы? Юк. Рәхмәт әйтәм. Рәхмәт әйт, шатлан. Һәм күчәбез икенче уенчыбызга. Марат, ничек хәлләр? Аллага шөкер, әйбәт. Каушыйсың, борчыласың ахыр, әйме? Каушата. Борчылма, борчылма. Монда уен гына бит. Так, җырчыларны беләсеңме? Беләм, ну барысын да белеп бетермим. Әй, менә хәзер сынап карыйбыз инде шуны. Киттек, беренче җырны тыңлап карыйк әле. Ишеткән бармы бу җырны? Бар, әлбәттә. Әһә. Менә тел эчендә тора инде. Угу. Кем җырлаганын да беләсеңдер әле. Хатын-кыз. Хатын-кыз дөрес җырлый, хатын-кыз җырлый. Э, ничегрәк ярдәм итик икән? Менә менә ул әйбер кирәкме инде? Менә хит инде, көн саен телевизордан шуны ишетәм. Әйе. Искә төшмә тел. Менә ул әйбер кирәк түгел инде менә. Җырның исеме шулай дип атала. Бөтенләй вообще менә. Абсолютно. Тагын бер тапкыр тыңласам буламы? Әстәгъфирулла. Азанны ике тапкыр әйтмиләр инде. Ну ярар, сиңа тыңлатабыз, әйдә. Бу ялгышмасам, Бөгелмә. Бу бу Бөгелмә кызы бугай да, ялгышмасам, җырчысы. Әһә. Әйе, шулайдыр бәлки. Кирәк түгел сагыш. Әһә. Менә бит, җылы. Җырчысы? Кирәк түгел сагыш, Эльвира. Берәр фамилия уйлап табыйм әле диген. Хамматова. Син монда барсын бергә бутадың. Айон, тыңлат әле. Менә Пакага Айон абыең шулай ди, но җырын хәзер ишетерсең. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Җырын дөрес әйттең инде. Җырчысы Гөлназ Солтанова белән Амелия җырлаганнар. Но җырын дөрес әйткән өчен 5 кенә балл куям, яме. Дневнигыңны бир. Һәм тыңлыйбыз икенче җырны. Сиңа шундый мощный җырлар эләккән. Шәп, матур көе. Ага. Ну, әйтә алмыйм. Берәр нәрсә белән булышырсыз. Менә берәр нәрсә белән булышырбыз да бит. Ничек булышырмын икән? Бу җырны ир-ат кеше җырлый. Шундый гади җырчы бу, шундый рәхәт. Аның белән сөйләшүе дә, аралашуы да, ул менә ничек дип тә аңлатып булмый. Андый кеше бик сирәк була ул. Искә төшми нишләптер. Айон белми. Әйдә, тыңлат инде. Үрелеп буйларым җитмәслек Гөлләргә сибелә идем мин. Үрелеп, ай, хисләнеп киттем. Җыры шулай дип атала, Хисләргә бирелә идем мин дигән Илдар Әхмәтовның бик матур җырларының берсе булды. Һәм инде күчәбез чираттагы өченче җырга. Бу халык җыры. Ага. Мари халык җырымы, татар халык җырымы, урыс халык җырымы? Татар. Татар, ага, әйбәт. Татар халык җыры дөрес әйттең. Татар Нинди халык җыр? җыры. Татар халык җырына нинди җырлар беләсең? Илля лилля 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 илля лилля лилля лилля. Җавап бер, ике, өч. Җавап. Юк инде, тел эчендә тора менә. Әй, шул телнең очын. Айон, белмиләр. Тыңлат инде, тыңла. Менә исеңдә калдыр әле, Марат. Кайткач кодашларга да җырлап күрсәтерсең. Эй, дусларым, дусларым, ла, дусларым, дус ишләрем. Сез дуслардан аерылсам, ялгыз башым нишләрмен? Сез дуслардан аерылсам, ялгыз башым нишләрмен? Эх, ишеткәнең бар име, Марат, бу җырны? Бар. Телевизор алдында карап утырганда бик җиңел икән, монда каушата. Монда килгәч шулай шул. Ну, татар халык җыры дип әйткәнең өчен мин сиңа 5 балл бирәм. Ә инде телевизор карап утыручыларга да әйтәсе килә, монда килгәч шулай авыр шул. Менә инде хәзер сезнең якка да килер вакыт җитте. Бездә икенче тур һәм безнең Фәйрүзә янына килим әле. Фәйрүзә, ничек хәлләр? Яхшы. Түзәрлекме? Әйе. Алай булса әйбәт инде. Син инде икенче тапкыр килгәч, бөтен татар эстрадасының җырларын да, җырчыларын да беләсең инде. Юк инде, алай белеп бетереп булмый инде аларны. Алай Алар белеп бит бетереп бик булмый. күп. Бик күп шул, бик күп. Шулай шул. Ну, барыбер дә сынап карыйбыз. Тыңлыйбыз беренче җырны. Дилә Нигъмәтуллина Ком сәгате. Молодец, афәрин, менә шушылай гына җавап биреп барсаң, син җиңәсең дә әле. Тыңлат әле, шул микән? Ком сәгате, ком сәгате, ага гомерләребез, ага тормыш мизгелләре, кадерләрен белмибез, кадерләрен белмибез. Чыннан да вакытлар аккан судай ага, кадерләрен белмибез. Кайвакытта беләбез дә инде. Ә белер өчен икенче җырны гына тыңларга кирәк. Шулай бит? Киттек. Бик таныш. Ага. Биеп-биеп җырлый бу җырын, шундый дәртле. Безнең ромашка шикелле аның менә шундый сарылы, аклы, шундый бик энергичный, талантлы артист җегет җырлый. Әйт инде. Фирдүс Тямаев түгел? Түгел инде. Ну, почти. Тагын кемнәрне беләсең? Биеп-биеп рәхәтләнеп җырлый инде. Рифат Зариповны беләм. Юк инде, рәхмәт ансын әйтүеңә. Арча ягыннан ул. Шундый гына светлый. Яшьле, кем? Әйтә алмыйм, җыры бик таныш. Менә Монсерт бар, тагын кемнәр бар? А, Илназ Бах. Илназ Бах, җырның исеме? Җырын белмим. Әйдә. Менә, менә буннан нәрсә чыга? Җан. Әстәгъфирулла. Тукта әле, уйный гына башладык, нинди җан чыксын. Менә, кара, менә дөп дөп. Йөрәк тибеше. Йөрәк тибеше. Ну, йөрәк, йөрәк сүзе бар, ну. Йөрәк нишли тагын? Тибә инде. Типкәне билгеле инде. Сизә. Нишли? Йөрәк. Тагын нишли? Су сибәрим диләр. Канны йөртә. Йөрәк. Кыза. Яна. Әстәгъфирулла, Фәйрүзә. Наконец-то ерып чыктык. Илназ Бах. Йөрәк яна. Афәрин! Тыңлат әле, тыңлат аю. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тотып кара. Эй, ай, әстәгъфирулла. Ну, ничек дип әйтим икән инде? 10 балл хәзер биреп куйсам, һәм барысы да сиңа әйтәчәк инде, Фәйрүзәгә генә булыштың дип. Шуңа күрә әйтсәләр әйтерләр. Бер кыз кешеме алар арасында? Шулай дим бит, әйтсәләр әйтерләр, сиңа барыбер 10 баллны бирәбез инде. Рәхмәт. Һәм инде күчәбез өченче җырга. Татар халык җыры Эх, алмагачлары. Түгелме? Түгел? Шул! Ун балл синеке. Тыңлат әле, җырлыйк әле бергәләшеп шул җырны. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Эх, алмагачлары. Алмагачлары, алмагачлары сайрый, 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 сагындыра башлады дип, сагына-сагына, Дамир синең янга да килеп җиттек. Ничек? Хәл-әхвәлләр? Ярый инде. Яхшы инде. Шундый посып кына утырасың, әллә куркасың? Теге артык сөйләргә куркыта, үзем үзебездә түгел ич. Әһә. Юк инде, куркма, үзебездәге кебек хис ит үзеңне. Син инде белмәгән артистың юктыр, белмәгән җырың юктыр, шуңа күрә сиңа тыңлатыйк әле беренче җырны. Киттек. Беләм инде, беләм. Җыры матур, тыңлыйк әле. Бу ничек әйтим? Теге матуррак әйтергә кирәк. Матур әйт инде, Җырны матур әйт. таныгач әйтергә кирәк, хәзер әйтәм. Өч бала әнисе. Әһә. Шулай ук ТМТВ премиясе лауреаты. Ну, регалийлары күп. Әһә. Бик гади кеше, Иркә җырлый. Әһә. Дөрес. Иркә. Һәм җыры Ах, сусадым назларыңа, суга сусаган кебек. Афәрин, Дамир, афәрин! Ун балл! Аюм, куй, җырлыйк Иркәнең җырын. Ах, сусадым назларыңа, суга сусаган кебедәй. Юк бер кешем бу дөньяда, назлый торучы синдәй. Эх, менә дөрес әйтәсең, Дамир. Чыннан да бик гади, бик җайлы кеше ул Иркә. Без аның белән TMTV премиясен бергә алып барган идек. Бик рәхәт булды безгә аның белән эшләве. Һәм тыңлыйбыз чираттагы икенче җырны. Беләм дип утыра идем, җырлап кушылып. Онытылды исеме җырның. Җырның исеме онытылды? Аха, хәзер әйтәм. Бу әле бездә кунакта булганы юк. Аһа. Ришат Фазлыәхмәтов. Аһа. Дөресме? Дөрес, Ришат Фазлыәхмәтов. Хәзер. Җырның исеме? Кайтыгызчы, кышкайлар дип утыра идем. Юк, шулмы? Ну, аның өч исеме, аны төрлечә дә әйтәләр. Беренче шулай, кайтыгызчы, кышкайлар диләр. Тагын Әйтеп җибәрегез, диләр. Нәрсә әйтәләр? Сәлам әйтегезче, кышкайлар. Афәрин, дөрес! Килгәне юк. Менә бит, сразу эләктереп ала белә. Молодец! Ара якын түгел, сине көтә күңел. Җырлыйбыз икән. Кайтчы иркәм, кайтчы яныма. Эх, ара якын түгел, сиңа оча күңел. Чыннан да шул җыр булды. Балларны җыеп барасыңдыр бит инде син? Калдырмыйсыңмы? Санамадым әле. Санама, санаучылар бар, үзебез санап барабыз без. Ну, монда җиңел инде, икесенә дә җыр дөрес җавап бирдем, түгелме? Икесенә җавап бирдең, менә хәзер өченчесен тыңлыйк әле. Анысына ничек булыр икән? Та да бернинди скидка юкмы ул яңадан тыңларга? Скидкалар юк, скидкалар ясамыйбыз бернинди дә. Син Бу артист түгел, артистныкы түгел бу. Татар халык җыры. Бу артистныкы түгел. Әһә, татар халык җыры дөрес. Аны күп кеше җырлый. Күәе бөтен артист җырлый аны. Җавап? Нәрсә белән бәйле икән? Нинди бәйрәм белән бәйле? Менә ыжмутлык җыры. Ал да жәл түгел сиңа, гөл дә жәл түгел сиңа. Шулмы әллә? Шул, дөрес. Менә бит. Кара әле, ни, алдан ук әйтеп куйыйм, җыр, җырны монысын реально белмәгән идем. Белмәгән идең. Алайса алдан әйтеп куйган диерләр. Димәсләр, димәсләр, димәсләр. Тыңлыйк әле. Шул микән чыннан да? Киттек. Менә бит чыннан да алым да, гөлем дә, җырым да жәл түгел сезгә. Шулай итеп инде барыгызны да сынадык, барыгызны да тикшердек. Икенче турны матур иттереп ахырына килеп тә җиттек һәм күчәбез өченче турга, дуслар. Кызлар, егетләр, инде кәефләрегез шәп булгач, без күчәбез матур иттереп хәзер өченче турга. Өченче турда безгә янәдән экранның ярдәме кирәк чыгачак. Экранда төрле биремнәр, төрле башваткычлар пәйда булачак. Шуларны сез тиз генә озын-озакка сузмыйча уйлар өчен бары тик 30 секунд вакыт бирелә. Матур иттереп кулны күтәрәсез дә, җавапны әйтәсез дә, 10 баллны отасыз да. Сез әзерме? Баш чайкагач әзердер инде. Киттек, экран, күрсәт әле безгә беренче биремне. Беренче биремдә өч сурәт барлыкка киләчәк. Сезгә аларны нәрсә берләштерә икәнен әйтергә. Карыйбыз. Әһә, куллар бер Дамирда гына элек. Әһә, Фәрүзәдә дә күтәрелде. Дамир, әйт. Җавап. Яз. Яз. 9 май яз. Яз. Яз булгач, яз менә Ә, шу вакытлар. Нәрсә берләштерә? Әйе. Соң яз ич инде. Яз. Яз килә, яз җитә. Яз җитә, яз килә, яз менә, менә шундый вакытлар, менә мондый вакытлар кайсы айда була? Май инде, май. Хе-хей, молодец инде. Май инде, май ди. Дөрес җавап. Май. Икенче бирем нәкъ шундый ук. Сурәтләрне нәрсә берләштерә икәнен әйтергә кирәк. Карыйбыз экранга. Марат? Беләм инде. Ачкыч. Афәрин, дөрес җавап ачкыч. Инде моны карау белән билгеле. Өченче сорау астында танылган клиптан кадр яшерелгән. Сезгә җырның исемен һәм башкаручысын әйтергә кирәк. Карыйбыз экранга. Ну, мин моны беләм инде, но хәзер инде тагын. Әйдә, Фәйрүзә әйтсен әле. Әйдә. Икенче булып Фәйрүзә. Диана Тазетдинова. Әйе, Диана Тазетдинова. Җырның исеме? Вакыт бара тиз, тиз. Искә төшереп булмый. Кайсыгыз белә? Әйт, Дамир. Бу җырның исеме Сине көтәм бугай, шундыйрак. Юкмы? Дөрес өлгердегез. TMTV премиясендә җиңеп чыкты бу. Әлбәттә, менә ик бу 10 баллны бүләбез инде. 5 балл Фәйрүзә сиңа, 5 балл Дамир сиңа бирәбез инде, яме? Бүләбез. Бүләсез, әй, бүләсез. Дүртенче сорау. Өч сурәтнең уртак ягын табырга кирәк. Эзлибез. Уртак ягы нәрсә боларның? Фәйрүзә? Италия. А, син бигрәк сразу Италия. Һәм җавап дөрес, Италия. Бишенче сорау. Егетләр, әйдәгез, бирешмибез. Экранда соңгы бирем. Нәкъ шулай ук сурәтләрне нәрсә берләштерә икәнен генә табырга кирәк. Карыйбыз. Марс. Теш. Дөрес, дөрес. Уйлап та утырырга түгел, моны күрү белән билгеле инде. Җавап теш булды. Һәм без өченче турның да инде ахырына килеп җиттек. Һәрберегез үзенә дөрес җавап әйтеп, баллар җыйды. Хәзер шушы балларны санар вакыт та килеп җитте инде. Барлык уеннарга нәтиҗә ясап алыйк әле, дуслар. Кайсыгыз ничә балл туплады икән? Барыс, ничә балл җыйдым дип уйлыйсың? Үзем санавынча 40 булырга тиеш. Дөрес, 40 балл синең. Марат, синеке күпме дип уйлыйсың? Чутламадым. Бер 30 тирәсе бардыр. Әйдә, алай димик, синеке дә 40 дип әйтик әле. 40 балл синеке дә. Фәйрүзә, синеке? Мин дә санамадым, 40 бардыр. 55, синең 55. Ә менә Дамир, син инде күпме дип уйлыйсың? 45-тән артык булырга тиеш. 45 точно бар. Сезнең икегезнеке дә бер тигез. Сезнеке дә шулай ук 55 балл. Менә бит, эй, шатлыгы эченә сыймый инде һәрберсенең. Шулай итеп, дуслар, балларны белдек, билгеләдек. Хәзер бездә дүртенче тур. Дүртенче турда инде монда иң рәхәте сезгә һәм миңа, һәм тамашачыларга шулай ук. Монда сез бары тик үзегезнең әзерләп килгән иң матур күңел түрләрегездән, йөрәкләрегездән, җаныгыздан чыккан иң оста башкара торган иң матур яраткан җырларыгызны бүләк итерсез. Ә мин рәхәтләнеп утырып сезне тыңлап утырырмын да, караоке аппараты сезгә үзенең бәһасен бирер. Марс, рәхим ит, чык әле бирегә. Жужу бар, зажигаем, әйдә! Рифат, Марат, Фирүзә, Дамир, чыгыгыз минем яңа биергә, оялмагыз. Кешегә гомерләр бирелә. Мең түгел, бары тик бер генә. Улымнан төшермәм мин сине. Җанкаем төшермәм мәңгегә. Мин сине ташламам мәңгегә, мәңгегә. Шул ачы язмышлар кулына. Ташламам беркайчан, беркайда, беркемгә. Әй, Ходай, исәнлек бир син безгә. Ташламам беркайчан, беркайда, беркемгә. Әй, Ходай, исәнлек бир син безгә. Чыгасызмы биергә, юкмы? Без икәү бер төнен сине дә мин. Кайгылар, шатлыклар гел уртак. Йөрәкләр мәңгегә бәйләнгән. Мәхәббәт мәңгелек табышмак. Мин сине ташламам мәңгегә, мәңгегә. Шул ачы язмышлар кулына. Ташламам беркайчан, беркайда, беркемгә. Әй, Ходай, исәнлек бир син безгә. Ташламам беркайчан, беркайда, беркемгә. Әй, Ходай, исәнлек бир син безгә. Тиз үтә бу тормыш язлары. Ә алда салкыны карлары. Йөрәкләр мәңгегә бәйләнгән. Мәхәббәт мәңгелек табышмак. Мин сине ташламам мәңгегә, мәңгегә. Шул ачы язмышлар кулына. Ташламам беркайчан, беркайда, беркемгә. Әй, Ходай, исәнлек бир син безгә. Ташламам беркайчан, беркайда, беркемгә. Әй, Ходай, исәнлек бир син безгә. Киттек! Мин сине ташламам мәңгегә, мәңгегә. Шул ачы язмышлар кулына. Ташламам беркайчан, беркайда, беркемгә. Әй, Ходай, исәнлек бир син безгә. Ташламам беркайчан, беркайда, беркемгә. Әй, Ходай, исәнлек бир син безгә. Шулай бит! Амин, исән сау яшәргә язсын. Рәхмәт. Афәрин, афәрин! Марс, рәхмәт бик зур үзеңә. Чыннан да, Аллаһ Тәгалә саулыктан, сәламәтлектән аермасын. Бик зур рәхмәт шушындый матур җырларың өчен. Без рәхмәт кенә әйтеп калмыйбыз, без әле сине баллар белән дә күмәчәкбез. Шуның өчен игътибар экранга. А, 88 балл! Эй, Ходай, рәхмәт сиңа 88 балл өчен дип кенә әйтәсе калды. Бик зур рәхмәт. Һәм инде икенче уенчыбызны Марат братны да чакырып чыгарыйк әле. Рәхим ит әле, Марат. Киек казлар китә җылы якка, Төркемнәре белән гел бергә. Казлар китә, без якын дуслар, Сагынышып килдек күрешергә. Күкрәү, тәүге шашкын хисләр, шат көннәрне искә кем алмас, саф хыяллар белән беркетелгән яшьлек дусларыбыз югалмас. Казлар оча һаваларда, сызылып кала зәңгәр юллары. Казлар кебек үтә, тезелеп үтә, онытылмаслык яшьлек еллары. Киек казлар китә каңгылдашып, яман сулап кала күңелләр. Казлар кайтыр, ләкин кире кайтмас. Без кичергән матур шул көннәр. Казлар оча һаваларда, сызылып кала зәңгәр юллары. Казлар кебек үтә, тезелеп үтә, онытылмаслык яшьлек еллары. Казлар оча һаваларда, сызылып кала зәңгәр юллары. Казлар кебек үтә, тезелеп үтә, онытылмаслык яшьлек еллары. Афәрин, афәрин. Бик зур рәхмәт шушындый матур җырларга безне моңларга күмгәнең өчен, шушындый классик җырларыбызга алып кайтканың өчен. Без чыннан да компьютерның да бәясен карап узыйк әле. Аның сиңа ничә балл билге куяр икән? Игътибар экранга. О! 90 балл. Начар түгел инде 90 әйме? Бу бик әйбәт балл, бик шәп. Бездә җырлавы китап тапшыруы матур иттереп җырлыйбыз. Фәйрүзә, сиңа чират килеп җитте. Рәхим ит, чык әле бирегә. Әйдә иркәм алып барам, мин барам кар суына, кар сулары дәва була, йөрәк ярсуларына. карап тордым инде, үзеңнеке булырмын микән әллә дип. Но алай булып булмаганын аңладым да, менә торып бастым инде хәзер. Фәйрүзә, бик зур рәхмәт. Шушындый матур дәртле җырлар белән безнең күңелләребезгә үтеп кергәнең өчен. Һәм безгә компьютерның да бәясен карарга кирәк инде. Менә җырга ничә бәя куер икән? Сез берегездән берегез арттырып барасыз әле. 91 балл, бик әйбәт, 91 балл, шәп балл. Син гел шундый боек күзләр белән генә карап утырасың, Дамир. Чык әле, бирегә, рәхим ит әле, кил әле. Көзләр җиткән, җәйләр киткән, Кышлар җылы якка киткән. Ә мин һаман сине көтәм, Чәчәкләрне бүләк итәм. Синең зәңгәр күзләреңне, Синең матур чәчләреңне Онытма гына, мин сагынам, сагынам. Мин сине һаман да яратам. Синең зәңгәр күзләреңне, Синең матур чәчләреңне Онытма гына, мин сагынам, сагынам. Мин сине һаман да яратам. Кояш кебек елмаясың, Күбәләк сыман син очасың. Чәчәк кебек матурыңны Оныта алмыйм һаман шуны. Синең зәңгәр күзләреңне, Синең матур чәчләреңне Онытма гына, мин сагынам, сагынам. Мин сине һаман да яратам. Синең зәңгәр күзләреңне, Синең матур чәчләреңне Онытма гына, мин сагынам, сагынам. Мин сине һаман да яратам. Айлар бара, еллар уза, Тормышыбыз алга бара. Онытылмас еллар миңа, Икәүләшеп яратканда. Синең зәңгәр күзләреңне, Синең матур чәчләреңне Онытма гына, мин сагынам, сагынам. Мин сине һаман да яратам. Синең зәңгәр күзләреңне, Синең матур чәчләреңне Онытма гына, мин сагынам, сагынам. Мин сине һаман да яратам. Синең зәңгәр күзләреңне, Синең матур чәчләреңне Онытма гына, мин сагынам, сагынам. Мин сине һаман да яратам. Синең зәңгәр күзләреңне, Синең матур чәчләреңне Онытма гына, мин сагынам, сагынам. Мин сине һаман да яратам. Онытма гына, мин сагынам, сагынам. Мин сине һаман да яратам. Бетте. Молодец, инде Дамир. Менә бит. Менә бит. Рәхәтләндереп, матур иттереп җырлап чыктың. Чыннан да зәңгәр күзләрне дә онытма, көрән күзләрне дә онытма, берсен дә онытма. Рәхим итеп урыныңа барып Аларны утыр. табасы бар әле, Рифат. Табасың, барысын да табасың, Алла бирсә, Ходай насыйп иткән булса. Көтәсең инде хәзер балның ничәне куер икән безгә караоке аппараты. Аллага тапшырдык. Зәңгәр күзләр җырына ничә балл? Менә бит. Нормально, нормально. Нормаль инде 90 балл, начар балл түгел бит инде. 90 балл, әйбәт балл. Син канәгатьтер бит? Әлбәттә. Әлбәттә, канәгать. Инде хөрмәтле телевизор карап утыручы дусларыбыз, хөрмәтле дусларыбыз, инде ниһаять, инде матур иттереп башлап кына җибәргән идек. Ахырына да килеп җиттек. Һәрберебез дә үзен сынады. Матур җырларыбызны бүләк иттек. Менә хәзер инде кайсыгыз беренче, икенче, өченче, дүртенче урын яулаганны әйтер мизгелләр дә килеп җиткәндер. Менә дуслар, кайсыгызның ничә балл җыйганын әйтер өчен мин кулыма шушындый матур үземнең папкамны алам да, һәм сез тотынып әзер булып утырыгыз. Безнең дүртенче урында 128 балл җыйган уенчыбыз Марс Яруллин. Рәхим ит, Марс. Һәм шулай ук 130 балл җыеп өченче урынны яулаган Марат Мирзахмәтов. Марат, рәхим ит. Һәм инде Әйт инде, әйт, миндер инде. 145 балл белән икенче урынны яулады. Дамир Зиннатуллин үзен белеп тора, сикереп торды почти. Һәм инде шулай ук безнең беренче урынны алган 146 балл иясе Фәйрүзә, җаным, бәгърем, асыл кошым, чык, син беренче урынны яуладың. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Берегез дә борчылмагыз. Дүртенче, өченче, икенче урын алган уенчыларыбызга Иво мебель фабрикасыннан махсус сертификатлар белән бүләклик әле, дуслар. Рәхим итеп кабул итеп алыгыз. Талдан ясалган нык һәм эксклюзив кул эшләнмәләре Ива мебель фабрикасында. Ива мебель экологик чиста продукт һәм кабатланмас дизайн. Фабрика адресы Балтач районы Янгул авылы. Менә инде егетләр үзләренең сертификатларын кулларында тоталар. Фәйрүзә, ә бу сертификат махсус TMTV каналыннан сиңа тапшырабыз. Үзеңнең иң яраткан җырыңны рәхәтләндереп TMTV каналларыннан әйләндерү мөмкинчелеге бирәбез. Аның белән генә түгел әле. Бер-ике кәлҗемә сүз әйтеп үтсәң дә, беребез дә каршы килми. Иң беренче чиратта минем TMTV каналына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Инде бу тапшыруда икенче тапкыр катнашам. Беренчесендә җиңү яуламаган булсам, ул минем өчен бик зур опыт булды. Ә инде икенчесендә, Аллага шөкер, беренче урын алдым. Бик зур рәхмәт. Һәм барлык катнашучыларга да мин бик зур уңышлар телим. Алдагы иҗат тормышларында да. Бик зур рәхмәт. Үзеңә рәхмәт, амин. Барыбызга да уңышлар булсын. Хөрмәтле телевизор карап утыручылар, җырлавы китап шыруын яратып карап утырган тамашачыларыбыз, сезгә мөрәҗәгать итәм. Әгәр сезнең дә безнең белән шушы ук залда, шушы ук бинада, шушы егетләр, кызлар урынында үзегезне сынап карыйсыгыз килсә, рәхим итегез, килегез, бергә булыйк, бердәм булыйк, җырлап яшик. Бары тик шушы электрон адреска үзегезнең җырларыгызны, видеоларыгызны, фотоларыгызны гына юлларга кирәк. Бүген үк көтеп калам. Ә инде җырлау көнең ахырында һәрвакыттагыча үземнең иң яраткан матур җырымны сезгә бүләк итәм, дуслар. Киттек. Исеңдәме, ялгыш кына син үземә күзләр салдың, ә мин юләр, шуннан бирле телсез калдым, өнсез калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да сине бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да сине бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Исеңдәме, ялгыш кына иңнәремә башың салдың, ә мин юләр шул мизгелдән башсыз калдым, ашсыз калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да сине бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, булсам булыйм әйдә. Ә шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Исеңдәме, ялгыш кына колагыма бер сүз салдың. Ә мин юләр бу юлы да телсез калдым, өнсез калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә.